Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Миһербан һәм мәхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматына багышланган дини, милли, иҗтимагый программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Газиз милләт, хезмәти Коръәниядә тугры аркадашлар, белегез ки, дусларның, туганнарның, кардәшләрнең кунакка килүе ул җанга рәхәт, тәнгә сихәттер. Кардәшнең килүе ул шатлык-куанычларга мәртәбә бирсә, кайгы-хәсрәтләрне дә таратадыр. Әйе, кардәшләр, мөселманнар җир йөзенең кайсы гына кыйтгаларында яшәсәләр дә, бер-берсен белеп, өйрәнеп, күреп яшәүләре ул нәкъ сөекле пайгамбәребез өйрәткәнчә бер сөннәттер. Әһле ислам галимнәребез бу җәһәттән болай диләр. Әгәр дә милләтне бер көнгә туплыйсың килсә, аны сыйга чакыр. Әгәр дә милләтне бер елга туплыйсың килсә, гаскәр тот. Инде милләтне мәңгелеккә туплыйсың килсә, аның мәгарифен үстер. Әйе, кардәшләр, мәгариф, уку-укыту эшләре. Җир йөзенең төрле кытгаларында төрле вакыфлар, фондлар бар. Ләкин аларның безнең өчен иң якын, иң газизе Төркия җөмһүрияте Халыкара Ихлас вакыфының барлыгы. Ул безнең дә Ихлас мәчетебезнең һәм Ихлас телевизион программабызның чишмә башы. Бу җәһәттән бүген бездә кунакта, сезнең каршыгызда төрек дөньясының Ихлас халыкара фондының рәисе Ногман Айдуган Унал галиҗәнаплары. Ногман абзыебыз, хуш килдегез. Ногман абыем, әлбәттә, Төркиянең мәмләкәтебезнең газиз Төркиябезнең халәте, әлбәттә, Ихлас Улуслар аласы бу вакыфның хезмәттәшлеге безгә çok merak ediyoruz. Буның хакында бер төшенчәләр, бер хакыйкатьне бәян итсәгез иде. Evvela sizin güzel memleketinizde bu Başkurdistan'ın baş şehri, payitahtı efendim Ufa'ya gelmemizden gelmiş olmaktan da son derece memnunuz. Әлбәттә, республикагызның башкаласы Уфага килүегез белән бик сөенәбез, бик куанабыз, бик канәгатьбез. Ayrıca sizin çok yakın misafirperverliğinizden, samimiyetinizden, alakanızdan dolayı da son derece memnunuz. Әлбәттә, сезнең кунакчыл, бу кадәр самими булуыгызга һәм сезнең җылы карашларыгыздан без тагы да ныграк канәгать. Sanki öz kendi ülkemizdeymiş gibi burası. Sanki bizim Türkiye gibi, İstanbul gibi hissediyoruz kendimizi burada. Әлбәттә, без үз өебездә, үз мәмләкәтебездә, үз җиребездә, Стамбул шәһәрендәге кебек үзебезне хис итәбез. Şimdi efendim bizim tarihten gelen Baş Kürdistan'la tarihten gelen bir münasebetlerimiz var. Тарих төпкелләреннән килгән Башкортстан белән безнең мөнәсәбәтләребез бар. Efendim bizim bu bölgede yetmiş olan büyük İslam alimi Muhammed Murat Hazretleri Elmet köyünden malum biliyorsunuz efendim. Bu büyük zatın biz kitaplarını ihlas olarak efendim dağıtıyoruz her tarafa. Менә шушы өлкәдә Башкортстан туфракларында җитешкән бөек ислам галиме Мөхәммәд Муратның без китапларын укыйбыз, аны чыгарабыз һәм үзебезнең өстәл китапларыбыз кебек аннан гыйлем тәгълиматын алабыз. Son asrın asırda yetmiş olan en büyük İslam alimlerinden bir tanesi bu Muhammed Muradi Kazan Hazretleri. Шушы соңгы гасырларда җитешкән иң бөек галимнәрнең берсе шушы Мөхәммәд Мурат Казан хәзрәтләре. Bu sizin efendim Elmet köyünde doğmuş. Ул Әлмәт төбәгендә дөньяга аваз ярган. Sonra oradan Türkistan'a, Buhara'ya, Semerkant'a, oradan Аннан соң Төркиягә, Бухарага һәм sonra Hindistan'a geliyor. Һәм дә Һиндстан мәмләкәтләренә килгән. Sonradan da Arabistan'a geliyor. Иң соңыннан Гарәбстанга килеп текәлгән. Ve dünyanın en kıymetli kitaplarından olan İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatını Farisi'den Arabiye tercüme ediyor. Ул дөньяның иң кыйммәтле, иң дәрәҗәле китапларының берсе булган Имам Раббаниның китапларын гарәпчәдән Мектубатын. Мәктүбәт дигән китапларын, хатларын гарәпчәдән төрекчәгә тәрҗемә иткән. Arapçadan Farsçaya tercüme ediyor. Arapçadan Farsçaga, evet. Biz de şimdi Muhammed Murad Hazretlerinin efendim bu yapmış olduğu tercüme adı Dürel Meknunat. Kitabın Dürel Meknunat Arabi dünyanın her tarafına gönderiyoruz. Һәм без бу китапларны дөньяның һәр тарафларына төрле телләрдә бастырып таратабыз. Bütün baş Kürdistanlıların halkı bu Muhammed Murad Hazretlerinden dolayı çok iftihar etmeliler. Böyle büyük bir aliminiz var, büyük bir evliyanız var. Әлбәттә, Башкортстан халкы, Идел-Урал төбәгендә яшәгән мөселманнар, бу халыклар шушы галимнең бөеклеген һәм аны танып, тагы да ныграк өйрәнсәләр иде. Bugün onun yapacağı hizmeti yapabilecek bir kimse yoktur. Кызганычка каршы, менә шушы, шушы көндә бу хезмәтләрне тугры итеп, яхшы итеп башкарырлык кешеләр юк дәрәҗәсендә. Ve Farisi mükemmel biliyor. Arabi mükemmel biliyor ve bu tercümeyi yapıyor. Әлбәттә, без гарәпчәне, фарсы телләрен мөкәммәл яхшы беләбез һәм бу телләрдән тәрҗемә эшлибез. Evet. Onun için bizim şimdi kitaplarımızda her zaman bu Muhammed Murad ismi geçiyor. Kitabında ismi geçiyor, hayatı yazılı. Әлбәттә, бу китапларда да Мөхәммәд Мурадның исеме күренә, языла. Монысына без үзебез дә шаһитләр. Biz elhamdülillah Muhammed Murad Hazretlerinin ismini, eserlerini dünyaya tanıtıyoruz. Без шушы бөек галимнең мөбарәк исемен дөньяга таныту өстендә гайрәт итәбез. Şimdi ikinci olarak da efendim yine büyük bir tarih alimi var burada. Zeki Veli, Profesör Zeki Veli Togan. Үзегезгә мәгълүм, бу җирдә, шушы туфракларда исламның, милләтнең, төрки халыкларының иң бөек галимнәренең берсе Зәки Валиди яшәгән. Togan. Şimdi Zeki ve Türkiye'deki şu anda bütün profesörlerin hocasıdır. Ул Зәки Валиди бөтен ислам галимнәренең башында аларның хуҗасыдыр. Evet. Yani efendim geçtiğimiz asırda, 20. asırda büyük bir din alimi Muhammed Murat Hazretleri ve büyük de bir tarih alimi Profesör Zeki Veli Togan bu topraklarda doğmuş, büyümüşler. 20 гасырның иң бөек галимнәренең булган Мөхәммәд Мурат һәм дә Зәки Валидиләр менә шушы туфракларда җитешкән. Bundan dolayı Türkiye'deki efendim bütün tarihçiler efendim Zeki Veli Togan'ın talebeleridir. Безнең Төркия җөмһүриятебездәге бөтен тарих укытучылары, галимнәре, алар барысы да Зәки Валидинең укучыларыдыр. Şimdi üçüncü olarak da elhamdülillah zat haliniz efendim Muhammed Galio kardeşimiz de maşallah 20 sene evvel Türkiye'ye geliyorsunuz ve Türkiye'de okuyorsunuz ve ondan sonra da bizim İhlas'a geliyorsunuz ve İhlas'ta bizim merhum Enver Ören abimizle karşılaşıyorsunuz ve dolayısıyla bizim İhlas'ın, İhlas Vakfı'nın da hizmetini, ruhunu, stratejisini buraya getiriyorsunuz. Bu da bizim için üçüncü çok memnuniyet verici bir husus. O bakımdan biz elhamdülillah buraya gelmemizin sebep olan bu Muhammed Galio kardeşimizi efendim böyle çok sevdik. Бу республикага килүебезнең сәбәбе, әлбәттә, моннан 20-22 ел элек Төркиягә килеп гыйлем алган һәм инде Ихлас вакыфының җитәкчесе профессор Әнвәр Үрән белән аралашкан һәм Төркия телевидениесендә хезмәткә өйрәнгән Мөхәммәд Галлямовка без килдек. Без шул чаклы бер самимият, бер Башкортстанның мәгърифәтенә тартылып килдек дип хәзрәте Нугмани үзенең куанычларын сиздерә. Bir de elhamdülillah şimdi bizim çok müşterek taraflarımız var. Dinimiz bir, dilimiz bir, alimlerimiz bir, gönlümüz bir, ruhumuz bir, öz kardeşiz. Күрәсез, безне берләштергән уртак нәрсәләребез шул кадәр күп. Ул телебез, ул динебез, ул туфракларыбыз һәм рухларыбыз бит безнең бер. Şimdi elhamdülillah burayı da devletinizi gördük, şehirlerinizi gördük. Moskova'dan doğru geliyoruz. Bu Rus Federasyonu'nda Gelişmeleri, kalkınmayı görüyoruz. Çok memnun kalıyoruz. Без инде Мәскәү өлкәләрендә булдык. Менә хәзер Башкортстанга килдек. Карыйбыз, күрәбез, бу кадәр күтәрелеш, бу кадәр балкыш, бу кадәр матур үзгәрешләр сезнең мәмләкәтегездә. Şu anda Türkiye'ye en çok turist Rusya'dan geliyor. Үзегезгә мәгълүм, Төркиядәге иң күп туристлар, әлбәттә, Русиядән киләләр. Şimdi Antalya'ya gitseniz gördüğünüz her turistten 3 kişiden bir tanesi Rus'tur. Rusya'dan geliyor. Күргәнегезчә, Анталиягә барсагыз, өч туристның икесе Рус, Россиядән. Evet. Biz buna çok memnun kalıyoruz. Без моңардан бик канәгать. Milletler arasında çok güzel münasebet oluyor, muhabbet oluyor. Һәм безнең халыкларыбыз белән Россиядән килгән кунакларга, туристларга иң мәхәббәтле мөнәсәбәттер. Hem de ticaretimiz artıyor. Rusya Һәм ile дә, ticaret. әлбәттә, сәүдәләребез арта. Монысы тагы да мөһимдер. Ve bunlardan daha da önemlisi Cumhurbaşkanlarımız arasında muhabbet var. Yani bizim Tayyip Erdoğan Bey'le efendim Sayın Putin arasında çok yakın dostlar, arkadaşlar. Моңардан да өстенрәк өченчесе безнең хөкүмәт башлыкларыбыз Владимир Владимирович Путин һәм Рәҗәп Эрдоган белән мәхәббәт, өлфәт мөнәсәбәтләре арта. Biz arzu ediyoruz ki bu cumhurbaşkanlarımız arasındaki muhabbet bütün halka intikal etsin. Rusya'da herkes Türkiye'ye gelsin. Һәм дә шушы мәхәббәт һәм безнең һәм Россия халыкларының бәгырьләренә кичсен, һәм халкыбыз Россия халкы безгә Төркиягә дулкын-дулкын килсен иде дип теләкләр телибез. Elhamdülillah. Bütün gelişme güzel. Yani her zaman daha iyiye gidiyor. Bizim Türkiye'deki bütün mallarımızı buraya gönderiyoruz elhamdülillah. Bizim için de Türkiye için de büyük bir ticari pazar. Onun için de çok seviniyoruz. Бу мөмкинчелекләрдән Төркиядән монда сәүдә өчен мал-туар, производство әйберләрен китерү һәм әлбәттә Русиядән кабул итү бу да безнең өчен зур бер шәрәфтер. Onun için Allahu Teala çok şükürler olsun. Cenab-ı Allah bugünleri gösterdi. Biz eskiden buralara gelmeyi çok arzu ediyorduk ama mümkün yoktu. Fakat şimdi siyasi gelişmeler çok müsbet oldu. Münasebetler çok yakşı oldu. Dolayısıyla her zaman gelip gelebiliyoruz buraya. Türkiye'den herhangi bir şehre gidip şehrimize gider buraya gelip gidiyoruz. Үзегезгә мәгълүм, үткән еллардагы хәтәр җилләр аркасында инде менә ике ел килә алмыйча тордык. Аллага шөкер, юллар ачылды. Ходай юлыбызны тагы да шулай җылытсын һәм яктыртсын иде дип теләкләр телибез. Bir de çok memnun kaldığım bu içinde bulunduğu bina 20 sene evvel burası bir tiyatro binası iken bunu satın almışsınız. Burayı camiye çevirmişsiniz. Şimdi 20. yılı kutlayacaksınız. Buna da çok memnun kaldım. Bu da çok büyük hizmet olmuş. Bunu yapanlardan, alanlardan Allah-u Teala razı olsun. Мөселманнарның дини хаятында нинди матур бер вакыйга. Инде әүвәлге кинотеатрны хәзер Ихлас мәчетенә әйләндереп, аның 20 еллыгын бәйрәм итү алдында яшисез. Менә шушы бәйрәмнәрегез дә котлы булсын. Бу да безнең өчен уртак бер сөенечтер. Ve ayrıca bu sizin müessesenin vakfın adını İhlas koymanızda da son derece memnun olduk. Без дә сөенәбез, куанабыз. Шушы мәчетнең исеме безнең Ихлас вакыфының исеме белән бәйле һәм аның тарихы белән бер агымда акканы безнең өчен аерым бер куанычтыр. İhlas Vakfı'nın efendim bu Ufa merkezi efendim Ufa'nın kalbi olmuş. Vilayetin kalbi olmuş. Димәк, Уфаның йөрәге Ихлас икәнен без күрдек. İnşallah bu müessese çok daha inkişaf eder. Sizin vakıf efendim bu ufak İhlas Vakfı inkişaf eder ve buradan bütün ilimler her tarafa yayılır. Алланың рәхмәте белән Төркиянең Ихлас вакыфыннан, халыклар арасы төрек дөньясының Ихлас вакыфыннан, аның рәисе Ногмани абыебыз гайрәте белән бу аралашлар тагы да киңәер, дуслык күперләребез киндердән үрелеп, кардәшлек күперләребез корычтан коелыр дип өмет итәбез. Şimdi efendim Muhammed abi efendim İstanbul'a geliyor. Bir sene kadar bizim TGRT'de çalışıyor. Neşriyatlarımızı buraya getiriyor. Burada neşrediyor bunları elhamdülillah. Biz de bu vesile sabahleyin kendilerine dedim ki Enver abinin bütün sohbetlerinin hulasası nedir? Sohbetlerin. Мөхәммәт хәзрәт инде күп еллар Төркия белән мөнәсәбәттә, безнең Төркия газетасының э, телевизион каналы белән һәм Ихлас вакыфының әүвәлге җитәкчесе, инде ул хәзер ахирәттә Әнвәр абзыйбыз Үрән һәм ул чыгарган китапларны ул Башкортстанга, Россиягә китерде. Һәм Әнвәр абыебыз, остазыбызның фикерләрен, сүзләрен, нәсыйхәтләрен сезгә җиткерәсем килә. Şimdi Enver abinin nasihatlerin birisi bir numara diyor ki efendim mevcut devletinizin hukukuna, kanuna riayet edeceksiniz. Аның иң көчле, иң безнең өчен файдалы, җылы нәсыйхәтләренең берсе хөкүмәтнең кануннарына, законнарына итагать итегез һәм аңарга хөрмәт күрсәтегез дигән нәсыйхәт. Devlet başkanlarınıza, hükümet başkanına devam dua ediniz. Дәүләт башлыкларына, хөкүмәт җитәкчеләренең хәерле хезмәте өчен догалар кылыгыз. Hiçbir zaman terör, isyan, fitne çıkartmak yoktur. Hep itaat etmek lazım kanunlara. Һич бер заман терроризм, я булмаса фетнә чыгару юлы белән барганнарга каршы төшергә һәм андыйларга юл куймаска кирәк. Merhum Ahmet dedi ki Müslüman günah işlemez, suç işlemez. Efendim onun için devletin kanuna uyar ve dinin de emirlerine uyar. Мөселман гөнаһ эшләмәс. Начарлыкка борылмас һәм бер дәүләт эчендә бер шатлык, бер куаныч һәм бер уртаклык белән яшәргә тиеш. Şahsi münasebetlerde Enver abinin bize emrettikleri her zaman, her vakit daima mütebessim bir çehreye sahip olacak. Yüzümüz daima gülecek. Әнвәр абзыебыз Үрәннең тагы да бер шәхсән кешеләргә тагы да шул нәсыйхәтләре бар. Үзара мәхәббәт, өлфәт, сөю, сәгадәт итегез, үзара чәкәләшү юлларына бармагыз. Dedi ki Enver abi huzur içinde yaşamak için beş madde var. Әйе, хозур һәм рәхәт эчендә яшәр өчен биш төрле матдә бар. Bir, kızma yok. Беренчесе кызмаска, бер үзара кызышып китмәскә, үзара чәкәләшмәскә. Enver abi buyurdular ki Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar şaşmaz bir kaydı vardır. Kızan kaybetmiştir. Hiç kimse kızmayacağız. Hiçbir yere kızmayacağız. Адам алейһиссәламнән алып бүгенге көнгә кадәр бер хакыйкать, бер көчле дөреслек бар ки, бер-береңә каршы килмәскә. Kızma yok. İki, efendim münakaşa yok. Münakaşa hiç kimseyle. Hiçbir sebeple. Үзара тартышмаска, үзара юк сәбәпләр белән ызгышмаска кирәктер. Üçüncüsü efendim itiraz yok. Her şeye itiraz etmeyeceksin. Her şeye peki diyeceksin. Дусларның, кардәшләреңнең фикерен кире какмаска, һич кенә дә җайсызлык китермәскә, һәр гамәлләрендә аларга уңай тору кирәкледер, дип боера. Yani her zaman her şeye efendim da demek lazım. Da da da. Әлбәттә, һәр гамәлдә дустыңа, тирә-ягыңда әйе, әйе, да, Да. да дип аларны куәтләргә, хезмәтләренә юл уңай тотарга. Dördüncü kritik, tenkit yok. Her şeyi tenkit etmemek, kritik etmemek lazım. Әлбәттә, һәр нәрсәне белер-белмәс көенә критиковать итмәү яки тәнкыйть эшендә дә бик сак булырга кирәк. Тәнкыйть урынлы булса, әйбәт булса да, ә шулай да гореф-гадәткә кереп, э, еш кына һәр нәрсәне тәнкыйть күзлегеннән карарга кирәкмәс. İnsanları daima takdir etmek lazım. Taltif, onur etmek lazım. Hep iyi tarafını görmek lazım her şeyin. Кешеләрнең кәмчелекләрен түгел, яхшы якларын, якты һәм матур якларын күреп яшәгез. Hiç kötülük görmeyeceksin. Һич начарлыкны күрмәгез. Гомер кичергәндә сез җәмәгатегез, дуслар, кардәшегез белән мөнәсәбәттә кар кебек булыгыз. Ап-ак итеп аны каплагыз һәм шулай яктылык бирегез, дип нәсыйхәт итә. Der ki Enver abi der ki Allah-u Teala isimlerinden biri Settar'dır. Allah-u Teala isimlerinden biri. Settar her şeyi örtmek, kapatmak demektir. Allahu Teala insanların kabahatlerini, kusurlarını örtenden razı seviyor. Әнвәр абзый Үрән үзенең нәсыйхәтләрендә тагы да шулай ди. Сез Аллаһының 99 исемнәренең берсе булган Саттар яки начарлыкны күрмәүче һәм начарлыкны, караңгылыкны каплаучы булыгыз, дип нәсыйхәт итә. Bir de son beşinci madde efendim şikayet yok. Enver abi şikayet etmeyi sevmiyordu. Şükredin, hamd edin dedi. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki nimetlerimin kadrini, kıymetini bilirseniz artırırım. Bilmezseniz, beğenmezseniz şikayetlerinizi elinizden alırım. Инде Әнвәр абзыебызның бишенче нәсыйхәтләренең берсе бер-берегезгә зарланмагыз, шикаять кылмагыз. Не жалуйтесь кәлимәсе белән гәүдәләнәдер. Әлбәттә, бу шикаять кылулар, әлбәттә, алар көчсез рухлары түбән булган кешеләрнең гамәледер. İbrahim Suresinin 7. Ayet-i kerimesinin meali. Allah buyuruyor ki nimetlerimin kıymetini bilirseniz, şükrederseniz arttırırım. Nimetlerin kıymetini bilmezseniz elinizden alırım, şiddet azap ederim. Чөнки мөкатдәс китабыбыз Коръәндә нигъмәтләремнең кадерен белсәгез арттырырмын. Ә инде анларның кадерен белмәсәгез, бу нигъмәтләрдән Elinizden alırım. Мәхрүм итәрмен, кулыгыздан алырмын дип боера Коръән Кәрим. Şimdi Enver abinin son bir hususiyetini de söyleyelim. Akıl almayak cömertti. Çok cömerttir merhum Enver abi, cömert. Тагы да Әнвәр абзыебыз Үрәннең шундый бер кыйммәтле, кадерле, үзенә генә хас бер нечкәлеге бар иде. Ул киң күңелле, шул кадәр юмарт иде. Evet. Ve dedi ki efendim cömertlik Allah-u Teala'nın vasıflarındandır. Tamam mı? Allah-u Teala'nın ismi cevattır. Cömert olan Allah-u Teala'nın bu cevat sıfatıyla sıfatlanmış olur. Cömert. Әлбәттә, юмартлык ул Аллаһ Тәгаләнең сыйфатларының берсе. Һәм менә шушы юмартлык белән дуслар, туганлык, кардәшлек казану иң күркәмедер. Бер хәдис шәрифне абзыебыз Ногман абзыебыз китерә. Şimdi efendim Enver abi diyor ki dünyada en zoru can verme acısıdır. Can verme, can verirken. Ama bir adam cömertse canını çok rahat verir. Әнвәр абзыебыз Үрән үзенең нәсыйхәтләрендә тагын шуны әйтә. Дөньяда иң авыры ул җан бирү, җан чыгу ачысыдыр. Ләкин юмарт кешенең, киң күңелле кешенең җаны рәхәт чыгар, дип бәян итә. Bir insan ölünce dediler ellerine bakın cömertse böyle açık yer rahat. Cimri ise şöyle ellerini sıkar. Cenazesine bakın ölen insanın. Cömertse şöyle eller açık olur. Менә шунысын да күзәтегез ки, җан биргән кешенең, юмарт кешенең куллары шушылай ачык килеш торыр. Ә инде саран һәм яман кешенең куллары үзенә йомарланган булыр. Son olarak şunu ifade edelim. Enver abi buyurdular ki şimdi ahir zamandayız. Ahir zaman. Şimdi vakit ahir zaman. Kıyamet yaklaşıyor. Ahir zamanda fitne, fesat, musibet çok olur. Әнвәр абзыебыз тагы да шуларны нәсыйхәт итте. Без ахыр заманга якын бер заманда, гасырда яшибез. Чөнки төрле фетнәләр, җайсызлыклар, бәрелешләрнең күбәе моның күбәюе моның мисалыдыр. Sonra dedi ki herkesle iyi geçininiz. Шуның өчен гомер кичергәндә һәр кеше белән тату яшәгез, матур кичерегез гомерегезне. Herkese iyi geçinen evliyalık hallerle hallenmiş olur. Evliya olur. Менә шулай яшәгән кешеләр әүлияләр булыр. Әүлияләргә тиң булыр. Алар дөньябызны әнә шулай изгелек һәм матурлыклары һәм шундый гүзәл тәрбияләре белән дөньябызны яктыртырлар. Elhamdülillah yani bir insanı görürseniz ki bu köylü olur, çiftçi olur, çöpçü olur. Herkes iyi geçiniyor veya profesör olur. Allah-u Teala'nın evliyası olabilir. Herkese iyi geçinen. Кем генә булсын, ул җир сөрүчеме, иген үстерүчеме, мал караучымы, профессор булса да, нинди генә галим булса да, әгәр дә аның күңеле һәм аның гамәлләре изгелектә булса, әлбәттә, алар да лаеклы мәшһүр әүлияләр булыр. Her zaman şunu söylerdi. Dünya fani, ahiret baki. Çöp gitti, kem kaldı. Дөнья фани, без монда кунаклар гына, ләкин ахирәт мәңгелектер. Бу хакыйкатьтер. O dediler 50 sene evvel 80 sene hiç kimse yoktu. 50 sene sonra yine hiç kimse kalmayacak bu dünyada. Күрегез, кардәшләр, менә без әле яшибез. Ләкин бер 50 ел, 80 ел үткәчтен безнең арабызда бер-беребезне белгән бер кеше дә калмаячак. Алар барысы да ахирәткә күчкән булыр. Һәм, әлбәттә, тагы да берничә гасыр үткәч, алар бу дөньяда, бу җиһанда булмаган да кебек булыр. Onu deseler ki vasiyetimi söyleyin, vasiyetimi yazın dedim, vasiyetim. Vasiyet var ya vasiyet. Akıllar ahiret için çalışırlar. Ahmaklar dünya için uğraşırlar. Һәм Әнвәр абзыебыз үзенең нәсыйхәтләрен шулай язып калдырдылар. Акыллылар ахирәт өчен әзерлек белән хезмәт итеп яшәрләр. Ә ахмаклар бу дөнья өчен гайрәт итәрләр. Bu bakımdan her zaman dediler ki efendim bir insan şunu bilmeli ki her an öle, ölürüm. Һәр кешегә шуны яхшы белергә тиеш. Бер заман кем булса да үләчәктер. O bakımdan her zaman herkese helallaşmalı. Çünkü kul hakkından kurtuluş yok dedi. Шуның өчен гомер кичергәндә һәр нәрсәне тәртипкә куярга, хәләлләшергә, кол хакын үтәргә тиешбез. Elhamdülillah Enver abiler şimdi ahirete gitti. Fakat sözlerini dinleyenler çok rahat ediyorlar bizim arkadaşlar. Инде Әнвәр абзыебыз үрән ахирәткә күчте. Ләкин аның сүзләре, аның фикере безнең тормышыбызны, дини хаятыбызны яктыртыр. Без аның сүзләрен тыңлап, җаныбызга рәхәт алабыз, тәннәребезгә сихәт бирәбез. Elhamdülillah. Bizi buraya siz de zateniniz de hususen bizi efendim davet ediyordunuz. Elhamdülillah biz de sizin davetinize icabet ederek geldik. Arkadaşlarımızla beraber geldik. Ben bizim arkadaşlarımız adına size çok teşekkür ediyorum. Ve şimdi ben de hususen şu anda arkadaşlarımız huzurunda sizi en kısa zamanda İstanbul'a davet ediyorum. Sizi İstanbul'a özür. Газиз кардәшләр, Ногман Айдуган абыебыз Унал үзенең канәгатьләрен сиздерә, үзенең канәгатьләрен белдерә һәм дә Ходайның бер рәхмәте белән безне Стамбул шәһәрләренә, Төркиягә чакыра. Без дә аларга Аллаһ юлдашчы булсын дип, безнең республикабызда аларның баскан эзләренә гөл яусын дип догалар кылмактабыз. Amin. Газиз кардәшләр, каршыгызда Төркия җөмһүриятеннән килгән газиз кардәшләребез, төрек дөньясының Ихлас халыкара вакыфының фондының рәисе Ногман абыебыз Унал Али җәнаплары олды. Уфа баш калабызны нурландырган Киров районы Ихлас мәхәлләсенең хакка хезмәт юлына 20 ел тулу мөнәсәбәте илә хәйран тамашага чакырабыз. Тантаналы кичә 23 сентябрьдә Башкортстан дәүләт концерт залында үтәчәктер. Мәхәллә ул дәүләт эчендәге дәүләттер. Мәчет ул бәхет юлы, тарих язмасы. Мәчет ул сәнгать чишмәсе, гыйлем бакчасы. Мәчет ул сөю чыганагы. Сөекле Мөхәммәд пайгамбәребезгә гашыйкларны колач ачып көтәбез. Хөрмәтле тамашачылар, каршыгызда Төркия Җөмһүрияте Халыкара Ихлас холдингының чит илләр белән сәүдә җитәкчесе Галиҗәнап Мостафа Ирбакан. Хуш килдегез безнең студиябызга, Мостафа кардаш. Әлбәттә, Ихлас холдинг хезмәтегез бу Тиҗарәт яки чит илләр белән сәүдә, ул сөекле пәйгамбәребезнең сөннәте. Без сезнең хезмәтегезгә баһа һәм бәя бирәбез. Бу хезмәтегез хакында дөнья күләмендә Ихлас холдингның бүгенге халәте, вазыйфасы ничек бара, болар хакында бәян итсәгез иде. Şimdi efendim İhlas Holding'in kurucusu malum Doktor Enver Ören beyefendi. Bu bize efendim derdi ki insanların en iyisi, hadis-i şeriftir bu, insanların en iyisi insanlara hizmet edendir. Bize bunu öğrettiler. Әүвәл мин сезгә Әнвәр абзый Өрәннең бер сүзен әйтәсем килә. Кешеләрнең иң яхшысы кешеләргә хезмәт иткән кеше дип бәян итте. Bu hadis-i şerif Enver abi kendisine rehber edilmiş bir kimseydi. Arkadaşlarına, bizlere dünyanın her tarafına gönderip insanlara hizmet edin. Һәм шушы хәдис шәрифкә таянып, ул аны үзенә дә җаны йөрәге белән кабул итеп, сез җир йөзенең төрле кытгаларына барып, халыкка, милләткә хезмәт итегез, дип боера иде. Ve Enver Ören beyefendi rahmetli Allah Teala bize şefaatçi eylesin inşallah. Efendim derdi ki insanlardan bir şey istemeyin. Siz insanlara verin. Ул тагы да шуны төгәлләр иде. Сез гомер кичергәндә кешеләрдән алу юлы белән түгел, кешеләргә бирү юлы белән яшәгез, дияр иде. Ve Enver abinin bu emri üzerine biz de efendim kendi imkanlarımıza göre Kazakistan'da, Özbekistan'da, Kırgızistan'da, Türkiye'de, dünyanın değişik memleketlerinde oralara gidip ticarethaneler açıyoruz. Без дә Әнвәр абзыебыз Өрәннең нәсыйхәтләренә кушканнарын үтәп, җир йөзенең төрле тарафларында, Казахстан, Үзбәкстан, Кыргызстан һәм Европа мәмләкәтләрендә үзебезнең сәүдә ханәләребезне, сәүдә үзәкләребезне ачабыз. Bu ticarethanelerimizde kazanmış olduğumuz paraları kendimizi harcamayız. Без бу сәүдәдән кергән байлыкны, малларны үзебез ихтыяҗыбыз, үзебез өчен файдаланмыйбыз. Biz o ülkenin orada kazanmış olduğumuz paraları oradaki insanların ihtiyaçlarına okul, cami, vakıf, dernek her neyse insanların menfaatlerine kullanırız. Әлбәттә, без бу керемнәрне анда яшәгән милләттәшләребез, дин кардәшләребезнең ихтыяҗларын, мәчет төзүләр, укулар һәм дә мәгарифне үстерү өчен бу керемнәрне шулар өчен тотабыз. Şimdi e, tabii biz buraya biraz geç geldik, geç kaldık efendim. Ufa'da da efendim Baş Kürdistan'dan da buraları gördük. Buranın insanlarını gördük, insanlarını tanıdık. Buranın insanları çok iyi insanlar, çok muteber, çok kıymetli insanlar. Biz de buradaki insanlara hizmet etmek arzusu düştü gönlümüze. Без Башкортстанга бу сәүдә үзәкләребезне ачуда бераз соңга калганбыз. Чөнки без Башкортстанга килдек, мондагы халыкның мәхәббәтле һәм безгә карата өлфәт күрсәткәннәрен күреп, бу өлкәдә дә безнең сәүдә үзәкләребез булсын дип дәртләндек һәм шул куанычта яшибез. İnşallah yakın bir zamanda efendim Ufa'da da efendim bir ticarethane açıp buradaki insanlara hizmet etme imkanı ve fırsatı doğar. Bunun için Allah-u Teala'dan niyaz ediyoruz, dua ediyoruz. Ходайның рәхмәте белән, Ходайдан сорыйбыз, шушы мәмләкәтләрдә дә безләргә хезмәт урыннары ачып, бу халыкларга берлектә хезмәттәшлек итүләр насыйп әйләсен дип догалар кылабыз. Bu vesileyle efendim bizi burada ağırladığınız için efendim ayrıca size de teşekkür ediyoruz. Бу мөнәсәбәттән файдаланып, сезгә дә аерым бер рәхмәтләребез бар. Алла сезгә куәт бирсен дип Мустафа абзыебыз догалар кыла. Уфа башкалабызны нурландырган Киров районы Ихлас мәхәлләсенең хакка хезмәт юлына 20 ел тулу мөнәсәбәте илә хәйран тамашага чакырабыз. Тантаналы кичә 23 сентябрьдә Башкортстан дәүләт концерт залында үтәчәктер. Мәхәллә ул дәүләт эчендәге дәүләттер. Мәчет ул бәхет юлы, тарих язмасы. Мәчет ул сәнгать чишмәсе, гыйлем бакчасы. Мәчет ул сөю чыганагы. Сөекле Мөхәммәд пайгамбәребезгә гашыйкларны колач ачып көтәбез. Газизләрем, бүгенге чыгарылышта сез бөтен төрек дөньясының халыкара Ихлас вакыфы, Ихлас фондының җитәкчеләре һәм аларның хезмәткәрләре белән таныштыгыз. Әйе, гомер кичергәндә сөекле пайгамбәребезнең насихәтләрен үтәп, Байлык, гыйлем, мәгърифәт, мәгънәви һава эчендә яшәүләр насыйп әйләсен. Халкыбыз арасында шундый мәкальләр дә бар, Фәкыйрьлек кяферлеккә якындыр. Халкыбызга, мөселманнарга динебез ислам байлыкта яшәргә куша. Чөнки байлыкта син чит илләрдә, чит мәмләкәтләрдә дә үз кеше, фәкыйрьлектә син үз өеңдә дә килмешәктер. Без халкыбызга, мәгънәви тормышыбызга, рух һәм матди хаятыбызга да иминлек телибез. Бүгенге программабыз шуның белән тәмам. Ихтыярыгыз өчен зур рәхмәт. Бик якында тагы да күрешүләр тәкъдир әйләсен.